Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатиновага таба кайбер темалар турында. Берничә мәктәп балалар бакчасы юлларны төзекләндерләр, күперләр салдылар һәм дистәләгән ишегалларын реконструкцияләделәр. 2022 елда төзекләндерүдә иң мөһим үзгәрешләр нинди булды? Тыныч табигатьле һәм кыяфәтле. Киләсе ел символы куяннар, ул нинди хайван? Уникай ишендә шолда берничә мәктәп һәм балалар бакчасы төзелде, юлларны төзекләндерделәр, күперләр салдылар һәм дистәләгән ишегалларын реконструкцияләделәр. Бер ел эчендә безнең шәһәр тагы да матурайды, чистарды һәм зурайды. 2022 елда төзекләндерүдә иң мөһим үзгәрешләр турында алдагы материалда. 2022 ел притяжение Торок микрорайонында яңа балалар бакчасы ачылудан башланды. Төзелеш демография милли проекты кысаларында алып барылды. 69-нчы комплекста шәһәрдә иң зур мәктәп төзелә башлады. Мәгариф учреждениесе үз ишекләрен 1 сентябрьдә ачты. 51-01 проблемалы йортта игътибарсыз калмады. Шоллы халкы реконструкцияны 18 ел көтте. Завершаем эту не очень хорошую историю 18-летнюю, которая случилась в силу разных причин. Фундаменты были, проблемные, но все это сейчас удалось исправить. Есть проектно-сметная документация, есть полная уверенность, что вся эта история завершится благополучно. 71-нче микрорайонда яшәүчеләр шатлыгына алар бик көткән фельдшер-акушерлык пунктын ачтылар. Ел дәвамында яхшы авырулар хастаханәсен ремонтлау дәвам итте. Масштаблы реконструкция төзүче стадионына да кагылды. Яр буе парка үзгәрә башлады. Площадка, которую мы предполагает дрессировочную зону с традиционным оборудованием и большую игровую территорию. Сентябрьдә күптән көтелгән Рус драма театры төзелеше тәмамланды. Бина Шулман проспекты, Одымнар полилингваль гимназиясе һәм Тантаналар сарае янында төзелгән. Мы гордимся, что мы смогли найти возможность сделать татарский театр, сейчас вот русский драматический театр. Тагын бер яхшы хәбәр, ул ремонттан соң бу сарае ачылу моңа кадәр спортчыларга Сорман районында яки Әлмәттә шөгыльләнергә туры килде. Лилия Гатина, яңалыклар. Коронавирус инфекциясының яңа штамнары, вакцинацияләү, ревакцинация, ковидка каршы чараларны катгыйландыру, дуңгыз гриппы. Бу һәм башка темалар ел дәвамында көн тәртибендә калды. Татарстанда пандемия башланганнан бирле 3 ел үтте. Шоллы COVID-19 белән ничек көрәште һәм 2022 елда нәрсәләр үзгәрде? Бу хакта алдагы материалда сөйләрбез. 3 ел дәвамында COVID-19 төп темаларның берсе булып калды. 2022 елда да шулай булды. Авыручылар саны арту сәбәпле шәһәрнең барлык шифаханәләре ялсыз эшләде. Коронавирус инфекциясеннән прививка ясатырга теләүчеләр артты. Мәҗбүри вакцинация март аенда бетерелде. Вакцинация организована во всех взрослых поликлиниках города, а также в торговых центрах Полпар, Медострой и офисе Сбербанка. Хәлләр тагында начарланмасын өчен 28 февральдан Татарстанда барлык масса күләм чараларда тыелды. Тенденция пока у нас, Наиль Гамбарович, не снижается. Нагрузки на амбулаторно-поликлинические службы и на скорую остаются на высоких цифрах. QR-кодлар февраль аенда юкка чыгарылды, ләкин ковид белән хәл әле дә киеренке иде. Сугыш ветераннары өчен госпиталь һәм 5-нче шәһәр хастаханәсен кабат ковид госпитальләр итеп үзгәртү турында карар кабул ителде. То, что отменили QR-коды, это еще не, будем говорить, не означает завершение всех неприятностей, связанных с ковидом. Это только пока первые шаги. Да, они, может быть, необходимы, но еще раз говорю, мы по цифрам и по ситуации видим. Татарстанда битлек режимын гамәлдән чыгару иң көтелгән яңалык булды. Көз көне шәһәрдә гриппка каршы вакцинация башланды. Ноябрь ахырында Роспотребнадзор дуңгыз гриппының H1N1 таралу турында хәбәр итте. Татарстан халкының иммунитеты беренче тапкыр аңа 2009 елда каршы торды. Лилия Гатина, яңалыклар. Куяннар киләсе ел символы. Күпчелек фикеренчә, бу елда туган кешеләр тынычлык, тотрыклылык һәм уңайлылык ярата. Бу хайванның тыныч табигаты һәм тыныч кыяфәте беркемне дә битараф калдырмас. Сейчас символ года. Для нас важно, чтобы они были живы, здоровые, имели лоснящуюся шкурку.
были счастливы. Шулай зур ярату һәм кайгырту хисе белән Светлана Михайловна үз җанварлары турында сөйли. Ул зур экопаркның хуҗабикәсе. Монда атлар, этләр, кошлар һәм бүтән җанварлар яши. Тик киләсе елның символы бүген аеруча игътибарга лаек. Но вот сейчас вот кролики пользуются успехом, потому что, во-первых, они маленькие, миленькие. Не все знают, что у кроликов такое огромное количество разнообразных пород. Место район проживания. Куян кылак рус гигантлары, курчак, сыры, акчыршылар, рус тукымнары куяннарның 15-тән артык түрі бар. Аларның күбесе кеше тарафыннан сәнәгать яки декоратив максатларда тәрбияләнә, ә безгә экопаркның махсус иясе белән таныштырырга туры килде. Это ангорский немецкий кролик. Шерсть, ангоровые шапки и варежки. Это, конечно же, из шерсти ангорских кроликов. Он у вас один такой? Трое. Трое? Семья. А. Да, 2 девочки и мальчик. Арбузик, вишенка и малинка. Тоже. Куяннар üşümәсен өчен арбузикның юнын әлегә алмыйлар, чөнки аларның сәламәтлеге беренче урында. Лилия Гатина, Рузилә Фахруддинова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматларыбыз иде. Шуның белән мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам һәм барчаларыгызны да якынлашып килүче яңа ел белән котлыйм. Сатып алдым кэшбэк. Акбарс банкның Мир дебет картасы һәм бар нәрсәгә 10% кэшбэк белән бу процесс бер кайчан да тукталмаячак. Акбарс онлайн кушымтасын урнаштырыгыз һәм картаны бушлай рәвештә рәсмиләштерегез. Встречай Новый год с дальневосточными деликатесами. Чавыча, красная икра, белорыбица, все от производителя. С 26 по 31 декабря. ТЦ Грин, первый этаж, остановка Глобус. Оформите кредит в Акбарсбанке по ставке от 4,5% и получайте кэшбэк за ежемесячное погашение. Оставьте заявку на akbars.ru. Скидка 40, скидка 30, скидка 25. Только в империи сумок скидку выбери сам. ТЦ Палитра, Омега, Алтынай до 31 декабря. Откройте вклад в Акбарсбанке и получите шанс выиграть сертификат на 100 тысяч рублей на покупку бытовой техники или 3000 рублей на продукты. Подробнее на akbars.ru.